Роберт Миндулин малайлар сөйлеші. Мен үскеш абай болам, анағы бабай болам. Әмен бабай болғашта, гел әйбәт малай болам. Мен өзім әтті болам, әмен дәуәтті болам. Үскеш кім боласымны, мен әлі әйтмей тұрам. Әмен кебетші болам, сәйітші болам. Әмен бейік күшлі болам, әті ең түслі болам. Мен комбайнчы болам, қыда иіне ұғам. Әмеңа әне үскеш кіші бұлыға құша. Роберт Миндулин әне керек. Кінер яқты болсын үшін, еқі татлы болсын үшін. Әне керек, еқі татлы болсын үшін, әне керек. Жел яңырдан сақлар үшін, ұсалардан яқлар үшін, әне керек. Ұсалардан яқлар үшін, әне керек. Ашылар тәмілі болсын үшін, дүния емілі болсын үшін, әне керек. Дүния емілі болсын үшін, әне керек. Гүлләр чәчәк атсын үшін, бәхет, шатлық атсын үшін, әне керек. Иқ қадірлі кіші жерде әне демек. Асия Юнусова, гүлләр шешекләр. Мен әлмәтәпкә йөрмим, китап салып бақшаға. Әне белән шитәрләсеп китәм көндә бақшаға. Сезнең бақшада не үсә, безнекендә шешекләр. Ал су, ал зәңгәр тасмалы, сөмбеләр, гөл шешекләр. Көне буе гөл уенда, ләләләү мирәсәләр. Минем гөл шешек дусларым кызларча сөйләсәләр. Мен де әтием шеклі шофер болуға ойлым. Шунын үшін әр вақытта мен машина білән ойным. Тезірек ұрсып шофер болса, нешлігі бір ерідім. Ұрамда баланы отыртып ерірідім. Менің бол біл бойым, қалла білінік байым. Көп егірі, көп өлі, көп ішіті, көп көлі. Әзіл оңамен суғыш, фөнерлерін ейлетім. Шоптықтам да шығытым. Мене шулай едетім. Ола коптана копқа, хат ташылға үйленсін. Командилан дұшманнан, соқашылға үйленсін. Ялалыға сау етсін. Әл нәлсәгі үлгілсін. Нәлсәгі де шесіді. Командилға білдісін. Мене шулай болсын да, мен ейлетім оқбайға, оқбайзыл әл вақыт, туған елін соқлалыға. Роберт Миндулин әтчі қияш сенің ұлар, әммәсі нешев екен. Нуларымда қәммәсі дәметсізге бөлек етен. Әйтші қияш нуларыңда жылына неше кіші. Санарға мені вақыт жоқ, икәлі менің ішім. Дәрсе кімні үстірген Илдыз Шарапова. Кешір үстірі дейділер. Әтием де әнейді. Кешір білен дуслашты мен, олда дәвәнейді. Шүп өлеріні ұтадым, сулар септім кешірін. Қой арада жайлар өткен, кетарға вақыт жеткен. Әне көргәш танымады, ой қызым деп да өскен. Әнем дұрыс әйткен, әйе, кешір үстірі, елқыланмы ішләсін, біләкіңе күш кірі. Мен сепкен суны ішкен, көр кешір неше күскен. Файдалы өтті ялым, шынға ашты қиялым. Ірі кешірлерді сайлап, әбі бәлішпіш. Мен кешірді өстірдім, кешір мені өстірді. Ман
Мансур Ахлеев, мин татар баласы. Туған телімде сөйлешем, татарша матур итеп, яратып сүйеп үндәшем, әти әнием деп, шулай күркәм сөйләшергә. Кем өйрәтте дисезме? Билгеле әнием минем. Сез аны беләсезме? Сезгә дә өндәшәм, дуслар. Үз телегезне белегез, мин татар баласы деп, горурланып йөрегез. Сибахат Хаким, төштә нәрсә күргәнлеген беләм. Төштә нәрсә күргәнлеген беләм. Мусаның мин үләр алдыннан. Туган авылы, әнисе мич яккан, кабартмалар пешерә агыннан. Пешерә дә канат белән майлый. Шумалак күк әйе табакка, юрганыннан чыккан аягыннан тартып китә. Пеште кабартма. Юл мәктәпкә, кырга, болыннарга, алда якты юллар ачылган. Шыжлый таба. Муса уянган да карап ята юрган астыннан. Өйдә әрем себеркесе исе. Үзе җиде, үзе бәйләде. Оренбургның яшел далалары, Оренбургның ямьле җәйләре. Әниңә эшкә ярый идең, әниңә ике күз идең. Елый төште, азат, ирекле бул, хуҗасы бул, Себер үз әйең. Әнием укытышы. Укытышы минем әни, шундый һөнәр сыйлаган. Әниемне һәрбер бала таны әллә кайлардан. Белемле ул, киң күңелле, ачык йөзле, тәндәшел. Балалар белән эшләгәч, 18дә күк яше. Горурланам әни белән, ушаны һөнәре дә үскәче укытышы, бәлки булыр менелем. Муса Җәлил, төрмәдә төш. Төштә миңа нәни кызым килде. Шәчләремне сыйпап торады. Ой-хой, әти, озак йөрдең дип, күзләремә сиеп карады. Мин кызымны кыстым күкрәгемә, шатлыгымнан шашып, исереп, шунда сиздем нинди көчлелеген, мәхәббәт һәм сагыш хисенең. Чыгып киттек шуннан без болынга, гизеп йөрдек шәшәк диңгезен. Нинди татлы яшәү, көчле сөю, нинди якты иркен җир йөзе. Мин уяндым. Урыным шул ук төрмә. Кулларымда шул ук богаулар, баш ичимдә шул ук кайгыларым. Уяныр дип көтеп торганнар. Ах, ни күрде мине хыял белән, тик тилертеп кайтмас язларым. Ник төш кенә минем шылтыкларым, ник бетмәс өн, кайгы, газабым. Әни, мин уйнаганда кешек күрдем урамда. Әни, ул тунган иде, урамда кунган иде. Әни, салкын яңгырда ул бик күшеккән иде, ул бик ачыккан иде һәм бик талчыккан иде. Әни, ул улы иде, ул шулай елый иде, ул чынлап елый иде, ул ныклап елый иде. Үзем ишеттем, әни, мин үзем карап тордым, шуңа кешектем, әни. Мин аны бик кызгандым, яшьләре агайды. Әни, аның яшьләре асфальтка атамайды. Аны әни яңгырда кемде ташлап калдырган, алдаштырып калдырган, адаштырып калдырган. Әни, тунганга микән, ул бик дә үлдиде, салкын тисә ул кешек тышта терелмиде. Нишләр инде ул анда бер ялгызы урамда? Ул елыйдыр әле дә, дерелдидер тәне дә, иртәгә ул күләчәк калдырсан бу хәлендә. Әнием, шул кешекне алып керик әле, ә? Әткәм сөйеп әйткән, әткәм сөйеп әйткән, апам биеп әйткән, матур сүзләр җанымдадыр.
Әпкәм сыпап әйткән. Бабам сыйлап әйткән. Абзам сынап әйткән. Зирәк сүзләр анымдадыр. Язда уйнап үскән. Жәйдә буйлап үскән. Көздә уйлап үскән. Туган телем канымдадыр. Телегә тимә, анга тимә. Телегә тимә, канга тимә. Телегә тимә, намга тимә. Телегә тимә, жанга тимә. Шаян ТВ. Надо исемін говорить. Ладно. Hadi. 1, 2, 3. Сәлем. Niye болай булды икән? Исәнмесез. Минем исемем Шәйхетдинова Рания. Эй, малай, ялай. Эй, малай, син какой малай? Bilmiyorum. Duydunuz mu bizi?